Гөлфия Абдул кызы тумышы белән Теләче районы Иске Җири авылыннан. Миңа яшәү биргән, җир йөзендәге иң сөйкемле кешем әнием. Музыкага мөкиббән киткән илаһи зат музыка белгече иде. Шуңадыр музыка белән шөгыльләнә башлавым да очраклы түгелдер. Әнием бик матур җырлый иде. Әтием белән алар хорда таныштылар һәм аларны җыр кавыштырды да.